Татарстанда 2017 елда мәктәп укучыларының 606-сы өйдә белем алуны сайлаган булса, узган елда бу сан 898-ге җиткән. Артуның сәбәбе нидән гыйбарәт? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Венера Әйтова, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны гадәттәгечә төймәләр аша җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне. Өйдә укучылар хакында еллык коллегида баш прокурор Илдус Нафыйков та, Эчке эшләр министры Артем Хохорин да борчуларын җиткерде. Сез барыгыз да моның белән хәбәрдардыр. Әйдәгез әле сөйләшүебезгә күчкәнче бер видеозма карабыз. Аннан дәвам итәрбез. Отмечена негативная тенденция формирования так называемого второго поколения салафитов. Это дети из семей, подверженных радикальной исламской идеологии. Многие переходят на семейный форму обучения и в частные образовательные учреждения, где зачастую преподаватели сами последователи салафитской идеологии. Воспитание в закрытой среде, уход от общественной социализации создает опасность формирования экстремистских ячеек и статей детей. Органам внутренних дел необходимо взаимодействовать с органами образования, сформировать список детей, перешедших в такую форму обучения, их родителей для дальнейшей профилактической работы. Менә сәбәпләренә килгәнчә, әле дини аспектларга килгәнче, иң элек Гүзәлия ханым аңлатып китәргә дәгъман алганда, гаиләдә белем алуның асылы нидән гыйбарәт? Гаиләдә белем бирү һәм үз-үзеңә белем бирү рәвеше ул 2073 федераль закон нигезендә каралган. Аның 17 һәм 63 статьяларында бу турыда язылган. Казан шәһәре муниципаль берәмлеге башкарма комитетының 1158 номерлы Казан шәһәре территориясында гаиләдә белем бирү һәм үз-үзеңә белем бирү формалары гомуми белем бирү алу турында карары нигезендә алып барыла. Гаиләдә белем бирү һәм өйдә белем бирүнең аермасы бар. Чөнки гаилә өйдә белем бирү, без аны домашнее обучение дибез, ул медицина справкасы нигезендә алып барыла. Гаиләдә белем бирү ул ата-ананың гаризасы нигезендә алып барыла. Оештырыла. Беренчесе, әгәр дә ул физик яктан, медицина ягыннан каралган икән, өйдә белем алу, икенчесе ата-аналар фикереннән чыгып дип әйтик инде, теләгеннән чыгып шушы юлны сайлар, гаиләдә белем алуны сайлар. Ләкин монда тагын бер нәрсәне әйтеп китәргә кирәк. Өйдә белем бирү өчен барлык категория аурулар да туры килми. Аның үзенең исемлеге бар. Менә кайбер очракта, күп очракта кемнәр, кайбер балалар, ауру балаларның менә шушы исемлеккә туры килмәгәннәре гаиләдә белем бирү юлын сайлый. Менә соңгы елларда гына бер карасаң, ул һәр вакытта булгандыр инде. Өйдә белем алырга теләүчеләр дә, үзләре, әти-әниләр теләгән кешеләр дә булгандыр. Рафил әфәнде, ни өчен менә соңгы елларда, 2 елны гына чагыштырсаң да, 606-дан әйтик 1000-гә кадәр диярлек җиткән. Сәбәбе нидә дип уйлыйсыз? Үзегез күрәсез бит инде, менә безнең министр әйтте, өйдә укыганнарның әти-әниләре 90% үзләре шул менә ваххабист ягында, салафит ягында җырлыйлар. Шуңа күрә аларның үзләренең балаларын чыгарасы килми, бүтән балалар янына, бүтән балалардан бүтән әйберләр өйрәнергә могут дип. Менә шуңа күрә бетерергә дип бетереп булмый, законы бар, федераль законы бит, аны ничек бетерәсең? Ну карарга кирәк. Менә алар бит экзаменны безнең берәр мәктәпкә теркелгән түгел. Алар бит кадәр Мәскәүдә бирәләр экзаменны, Ленинградта бирәләр экзаменны, беркем тикшерми аларны. Если безнең үзебездә республикада или Казанда берәр мәктәп булса, ул мәктәпнең берәр директоры или кем укытучылары барып карарлар, ничек укыталар икән гаиләдә, нинди әйберләр бар икән. Без барып җиттек, Әлмәттә бер частный йортта центр образования саганнар. Шунда милициядә учетта торган, ваххабист булып торган кешеләр укытучы булып җырлыйлар. Ну, кемгә өйрәтерләр икән бу егетләрне? Бу аерым очраклар да бар. Гөлназ ханым, менә сез 3 бала анасы, шулай өйдә укытуны сайлагансыз. Менә сезнең сәбәпләр нинди? Ничек доктора буласыз? Артем әфәнденең доклады белән дә килешмим, чөнки һәр очракны аерым карарга кирәк беренчедән.
Икенчедән менә 90% дип әйтү, ул минемчә бик күпертелгән саннар. Хәтта әлеге саннар бар, көч структуралар мәгълүматларына караганда, һәр 5нче өйдә укучы баланың ата-анасы радикаль карашлы мөселманнар. Без әлеге саннарга яңадан әйләнеп кайтырбыз. Баскан гына һәр 5нчесе. Әнең бетәре күбесе. Учетка басмаска мөмкин түгел, чөнки Салафитлар күбесе бетәре үзенең кем икәнен яшерәләр. Яшерә бит анда кеше үзенең. Күрсәтә килеп өзенең кем икәнен. Әйдәгез менә Гөлназның сәбәбен беликне. Алай гомумиләштереп әйтү килешмим мондай фикер белән, чөнки Сез бер калыпка бөтенсен салдыңыз. Безгә кызык, сезнең ничек кайсы көнне менә сез уянып, шушында фикергә килдегез. Өйдә укыту яхшырак. Ел ярым мәктәптә укып, мәктәпнең вазифаларын кичен өйдә үзебез башкара башлагач, темаларны кабаттан өйрәнеп, аны бит өлгерергә кирәк. Бала 5-6да кичен өйгә кайта. Көне буе укыганны без кабат узабыз, аннары ничектер үй эшләрен ясарга өлгерергә кирәк. Кичке 8дән соң үй эшләрен ясый башласаң, инде баланың башы эшләп бетерми, ул аны физик яктан мөмкин түгел аңлап бетергә. Һәм шунда сорау туды, мондай мөмкинлек бар икән, өйдә укыту мөмкинлеге бар икән, нигә аннан файдаланып карамаска? Һәм әйтеп китсәгез, ничә яшь балаларыгызга? Алысына хәзер 9 яшь, ул 3нче сыйныфта. Менә 1 ел узды, без гаиләдә белем бирү ысулын сайлаганга. Уртанчысына 5 яшь һәм кичкенәсенә 3 тула. Нәтиҗәләрне ничек тә булса сез барып имтихан бирәсезме, тикшерәсезме? Үзегез Канәгатьме нәтиҗә белән? Әлегә канәгать, үзем укытучы. Укытучы? Бу идеаль очрактыр. Бу чөнки үзе укытучы була торып, әлбәттә. Идеаль очрак, чөнки гаиләдә укыту ул элек тә бар иде. Ләкин анда төп таләп ул вакытта әти, әнинең кемнең дә булса укытучы һөнәренә ия булуы таләп ителә иде. Яңа закон кертелгәч, бу очрак бөтенләй каралмый. Сәбәпләргә әйләнеп кайтсак, Руслан, ничек уйлыйсың, ни өчен нәкъ суңгы елларда геометрик прогрессия да арткан, өйдә укырга теләүчеләр саны? Беләсең, минемчә хәзерге вакытта мәктәп ул бер авторитар институтка әверелде. Чын рәвештә ул укыту институты гына түгел, ул әлбәттә монда әйтеп киттеләр, тәрбия һәм дә ниндидер кысаларга кертү нине әверелде, институтына әверелде. Шул рәвештә әлбәттә мин менә мәсәлән үземнең балаларына да карыйм. Үй эшләре күп бирелә, зур йыгынты, басым ясала төрле якларда. Мәсәлән, бүген бала мәктәптән кайтты, алар Рәсәйнең чукындыруын укыйлар икән. Мин әйтәм, ислам турында бар, бераз бар инде шунда. Фәлән. Андый нәрсәләр дә бар. Шуңа күрә мәктәп ул идеаль яссылык түгел. Шуңа күрә, әгәр дә законный рәвештә, кануни рәвештә андый мөмкинлек бар, кайбер кешеләр бу мөмкинлекне сайлый. Инде экстремизмга килгәндә, әлбәттә, МВДның штаты үсә, күрәсең, эш күрсәтергә кирәк, отчет кирәк. Хәзер салафитларны монда бетерделәр, тегендә институтларда хәзер инде балалар бакчаларына һәм мәктәпләргә кергәннәр. Шуңа күрә ул юнәлеш аңлашыла, ул сәясәт аңлашыла. Монда гомумән, әгәр дә кешенең теләге бар икән, укысын, юк икән, мәктәпкә барсын. Бит әйтәләр, алар учетта тора. Алайса, учетта торса, аларның эше бит инде карасын, анда милиция, анда отделы булсын, анда ФСБлар булсын. Алар эше, алар бит әле законны бозмады. Син үзең ничек уйлыйсың, бу яхшы күренешме, юкмы, менә артуы? Юк булсын, яхшы дип начармы, ул факт. Беләсезме, инкыйлабка кадәр дворяннар һәм элита балаларыны бөтенесе менә шулай идә белем алганнар. Аларны кемдә экстремист дип әйтмәгән. Шулай да без ул вакыт турында укучылар килгәннәр, укучыларны Франциянан язып чыгарганнар. Андый мөмкинлек тә бар, монда да андый мөмкинлек бар, пожалуйста, онлайн бар. Кечкенә группаларда укыйлар, берсе дә мәтәгә гаиләдә белем бирүгә күчкәч, ул өйдә утырып 24 сәгать буе өйдә утыра дигән сүз түгел. Аларның күбесе спорт белән шөгыльләнә. Безнең мәсәлән 2 спорт мәктәбе, атнасына 6 тапкыр без түгәрәкләргә йөрибез һәм без өйдә утырмыйбыз. Сез нинди программа буенча укытасыз, бер кеше белән киңәшләшәсезме? Программалар берничә перспектива, Россия мәктәбе менә безнең шәхсән Россия мәктәбе. Һәм ул бит инде бәрабәр ГОС дип каралган таләпләр.
ел ахырында шул таләпләр буенча, һәрбер фән буенча имтихан бирәбез. Гафу итәрсез. Безгә бик уңайлы ул. Карагыз, әгәр дә мәктәпләрдә, мәсәлән, туган телне мәҗбүри рәвештә укытырга тыялар икән, димәк, син гаиләдә, өйдә, туган телдә дә укытуны алып барырга мөмкинсең. Шулай бит инде. Мөхит тудырасың. Барлык мәктәпләрдә туган телдә мөхит юк. Мәктәптә бала укыса, син аны тудырмыйсыңмы, аның белән аерым шөгыльләнмисеңме? Рәйсә ханым, ничек кабул итәсез менә педагогик яктан? Чөнки бер яктан карасаң, ата-ана шулай дип һәр кеше уйлыйдыр инде, үз баласын күз алдында саклап тота, әмма педагогик яктан бу балага ничек тәэсир итә? Безнең төп законда, Конституциядә язылган бала хукуклы. Сайларга мөмкин аңа. Өйдә укыргамы, мәктәпкә барыргамы, ялгыз укыргамы, төркемдә укыргамы, я булмаса күләмдә. Бит ул кичкенә, ул сайлый алмый, аның ата-анасы сайлый. Ярый, безнең бу очракта Гөлназ ул үзе укытучы, менә бөтенләй бер туры килгән, монда әлбәттә алдыңга карашлама барсын да алай түгел бит. Мин беләсезме нинди фикердә? Менә тыңлап тордым, монда фикерләрне, һәм дә инде мәктәп ни өчен дәрәҗәсен төшерә икән? Ни өчен? Менә мәктәп турында, мәктәптә ни өчен өйгә качалар балалар? Ни өчен аерым укырга тырышалар балалар? Мин инде үзем КФУда укыткач, укытучыларны әзерләгәч, әллә мин әйтәм, без булачак укытучыларга төгәл генә иттереп, балаларга якын килү, балаларны ярату, балаларга методик менә шушылай ярдәм күрсәтү, һәрбер баланы шәхес иттереп күрү белүне бирмибез микән әллә? Бу чыннан да бик мөһим сорауны күтәрдегез сез. Әйе. Менә ни өчен мәктәптән читләшә? Балалар да, аналар да әлеге сорауга җавапны ишеттербез дип ышанабыз. Рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында Таяуны нуктасы тапшыру без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без гаиләдә укуны сайлаган, гаиләдә белем алуны сайлаган ата-аналар һәм балалар хакында сөйләшүбезне башладык. Чөнки узган елны 606 кешедән 898гә арткан сәбәпләр нидән гыйбарәт, бүген шуның хакында сөйләшәбез. Менә Марат әфәнде, сезгә сорау бирәсе килә. Моңа кадәр Рәйсә ханым әйтеп узган инде, ни өчен мәктәптән менә кешеләр мәктәпкә барасы килми, абруй төшә, ни өчен өйдә белем алалар дип. Сез бит өйдә дә шулай ук белем бирәсез. Алар белән аралашасыз. Нинди җавап бирә? Җавабыгыз бармы сезнең әлеге сорауга? Әйе, бар. Мин 2014 елыннан бирле үземнең фәнемне укытам, балаларга физик укытасыз. Физик укытам, белем бирергә тырышам. Һәм шушы елларда минем өйдә укыта торган балалар күп булды. Бөтенесе күбесенчә ул инвалидность буенча шул. Һәм өйдә укытуның начарлыгы минем яктан физика фәненнән генә. Мәктәптә атнасына 2 сәгать булса, өйдә бер балага ярты сәгать вакыт кына бирелә. Ул минемчә бик әз. Мин үзем тырышам бала белән күбрәк утырырга, чөнки баланың күбесенчә шул состояниесына карыйм инде, аңа сорыйм, син аңлашыламы, юкмы, тагын утырабызмы, юкмы. Чөнки мин саныйм, 1 сәгать, ярты сәгать атнасына ул бик әз бала өчен. Димәк, сезнең фикергезчә, мәктәптә күбрәк игътибар һәм вакыт бирелә дип исәпләйсез? Әйе, шул. Һәм мин әйтәсе килә, балалар мәктәптән качмыйлардыр. Яшь укытучылар институтларны бетергәч мәктәпкә киләләр. Иң беренче укытучылар качалардыр, яшьләр мәктәптән, минем фикерем. Яшь укытучылар кача, шуның проблема дисез. Миңа калса, мәктәп хәзер замана артыннан өлгерми. Мәктәптә замана үзгәрә бара, мәктәптә ничектер кичәге көн буенча укытуны дәвам итәләр. Яңа ысуллар кертелгәндә кай вакытта соң була дип әйтимсең, ничектер шулайрак. Замана үзгәрә, мәктәп өлгерми. Мәктәп түгел, ул дәүләт системасы. Система. Мәктәпне генә гаепләп булмый, чөнки мәктәп ул ияреп кенә бара.
істән нәрсә кушалар, шуны эшли ул. Тотыгызлар, менә без хәзер сөйләшкән вакытта, aqoyasan, безнең шушы ук мәктәптә тәрбияләнә бүген олимпиадаларда җиңүчеләр, дөнья буенча олимпиадаларда җиңүчеләр, ачышлар ясаучылар. Хәзер балалар да эшләренә карап мәктәпне сайлый. Олимпиадаларга күз төшерсәк, Русия информатиканда, химия буенча иң алдынгылардан. Но алар бит инде мәктәптә генә белем алмый. Алар өстәмә белем ала. Айырмасы шунда. Анарсын күп кенә безнең айтишниклар Русиядән чыккан. Алар бөтенсе мәктәптәге информатика белемен алмаганнар. Иде үзләреннән үзләре шул ук вакытта мәктәптә гомуми белем алганнар алар. Һәм син дә алгансың, монда басып торучы бөтен кешеләргә гомуми белем. Ленин алмаган мәсәлән. Тукайдан нарсын алмаган. Әйдәгез без алай еракка китмик. Әйдәгез, мөхтәрәм кунаклар, тагын бер әни кешенең фикерен ишетик әле. Чөнки безгә төпкә төшенергә кирәк. Ни өчен алар мәктәпне сайламыйлар? Тагын бер әни кешенең фикере. Мен ике балама да иде белем алдырам, чөнки мәктәптә хәзер балалар саны бик күп, классларда балалар күп, 30 бала, 35-40 бала, һәм 40-45 минут эчендә укытучының игътибары бер балага җитми, шуңа күрә инде мин кулайрак дип санадым иде белем бирүне. Икенче сәбәбе инде монарга этәргеч нәрсә булды, бу безнең күп кенә дәресләр югала. Төрле сәбәпләр аркасында аның кай вакытта аңлатып та тормыйлар иде. Мөхтәрәм кунаклар, әлбәттә әйтеп узырга кирәк, бүген тапшыруга әзерләнгән вакытта күп кенә әниләр соңгы минутларда гына баш тарттылар килүдән, һәм хәзер безнең менә Гәрәнибез шулай ук йөзен күрсәтмәскә сорады. Ни өчендер алар йөзләрен күрсәтәсе килми? Бу нәрсә белән бәйле дип уйлыйсың, Руслан? Ни өчен? Чөнки мәктәп тоталитар институт. Без демократик дәүләттә яшибез. Ни өчен алар бит хукук бозмый, законны бозмый алар? Ни өчен алар йөзләрен күрсәтәсе? Кеше курка. Белмим. Ну, курка, чөнки совет заманында шундай калган ул. Әгәр дә менә син бөтенесен белән бармасаң бер рәттән, димәк син ниндидер сәер кеше. Менә сәер кеше ул инде җинаятчы белән бер рәттә булырга мөмкин. Менә Хахорин әйтте бит инде. Калса бер каяда ата-аналарны кемнәр гаиләдә укуны сайлаган сәер дип санамыйлар. Менә Венера карагыз, менә бу ханым бик шибәр ханымды, шул миңа ул бит укытучы бер нәрсәдән булса гына. Ә бит мәктәптә 20 телдән укытучы бар. Ул бит бөтен телдән бирәлме бар укуны? Юк, башлангыч. Юк, мин әйтмим. Сез чакыртасыз, өйгә укытучыларны, һәр бер фәннән укытучыны өйгә чакыртасыз. Әлегә онлайн әйе. Анар бит ул егетләр, кызлар егыны бирделәр, алар кайдыр барырга тиеш институтта бит әле өйдә укый алмаска дип куркып торам мин. Алар булмас. Аннары карагыз, без бит яшьләрне бетерәбез менә. Мәктәптә дуслар, минем бүгенге хәтле мәктәп дуслары белән мин бергә җырлыйбыз дигән шикелле исәнләшеп, звонить итеп, ни дуслары бар, спорт шунда, ниләр бөтенсе бар бит мәктәптә. Да системага салынган бит. 21 гасырда менә балаларны алай изоляциялау ни дәрәҗәдә дөрес? Ярый, сез йөртәсез башка җирләргә дә, име? Тегендә дә, монда да, бөтен кеше дә йөртмый бит алай. Минем фикерем, һич кенә дә ярамый баланы айырырга дусларыннан. Һич кенә дә менә шушы мәктәп системасыннан, укытучыдан, мәктәп программасыннан айырырга ярамый баланы. Әгәр ул исән сау икән, әгәр ул мәктәпкә бара ала икән, онлайнда утырганчы баланың мәктәптә дәрестә җавап биргәнен икенче бала ишетә, бөтен класс ишетә. Үзеннән үзе бала нишлей? Үзенә тагын да өстәбрәк белем ала. Башка укучының җавабыннан да белем ала ул. Менә мин ел ярым буе балам артыннан күзәтеп бардым. Тәнәфестә шул ук дуслар белән аралашу дисез. Алар утыралар телефонда. Телефоны булмаганы, телефон булганның артында кабат телефонга карап утырган. Тәнәфестә йөгергә ярамый, чөнки бала белән бер нәрсә булса, укытучыга эләгәчәк. Менә яртысыннан артыгы әлеге шушы өйдә укытучыларның, өйдә түгел, гаиләдә белем алучыларның, димәк, башлангыч сыйныф укучылары. Димәк, әле балалар кичкенә, һәм күбесе инде зурая төшкәч алар мәктәпкә җибәрәләр. Һәм күбесе Казан, Түбән Кама, Ярчаллы, Әлмәт шәһәрләрендә яшәүчеләр. Менә зур шәһәрләрдә гаиләдә белем алуны сайлау
Нәрсә белән бәйле дип уйлыйсыз? Авылларда алай сайламыйлар бит, ничек зур шәһәрләрдә сайлыйлар. Менә без венер әйтерләр инде, бу милиция буенча сөйли дип. Менә бу шәһәрләрдә иң күп менә безнең җинаять эшләүчеләр, экстремист җылы буенча киткән кешеләрне именно бу шәһәрләрдә. Ул Чаллыны карагызларда, аның Әлмәтне үзен карагызлары. Менә шуңа күрә шуннан килеп чыгады дип уйлап. Менә сез инде бер мәртәбә аны әйттегез, диме? Менә соннарга килгәндә дә көч структуралары мәгълүматларына караганда һәр 5нче өйдә укучы баланың ата-анасы радикаль карашлы мөселманнар. Менә бу соннар ни дәрәҗәдә тормышка якын һәм аны ничек аларны исәпләп була дип уйлыйсыз сез? Аларны бит инде булыгына учетка милиция менә миңа ошамады, менә кигән икән башына яулык, аны учетка алабыз дип алып түгел бит инде. Аның нәрсә сөйләгәнен, аның кемнәр белән очрашканын карыйлар, нинди уйлар чыгаралар, кемнәр аларның сырайга туганнары киткән икән, шундыйлар алар бит учетка. Шуңа күрә шундыйлар әйләндереп чыгаралар инде, менә бу 5нче, каждый 5нче дә. Но мен әйтәсем килә, учетта тора бит примерно 10%. Учетта тора полициядә 10% барлыктан. Менә наркоманнар әйтәбез, например, 80 мең наркоман дип, алар бит почти миллион. Яшьтәр. Ну, грубый наркоманнарна түгелдер инде, төрлесе бар. Минем фикерем бар. Минем фикерем бар, нинди фикер? Менә бу ханым чыгыш ясаган ханым, йөзен күрсәтмәскә теләгән ханым. Мәгариф министрына да мөрәҗәгать итте, әгәр ишетсәгез. 35-40 бала класста утыра. Уйлап карагыз. Соң 40 бала утыра, 45 минутлык дәрестә укытучы дөрестән дә баланың күзенә дә карап өлгерми. Аның белән эшләү түгел. Иң әүвәл мәктәпләрдә балалар санын сыйныфта киметү. Элеке бар иде 20 бала, нишләп ул хәзер 35 утыра. Менә бу мәгариф министрына уйлау. Шуннан да тиешле кешеләр ишетерләр дип ышанабыз. Әйдәгез әле бераз нәтиҗәләр хакында да сөйләшеп алык. Гүзәлия ханым, менә бу өйдә укучылар белән, гаиләдә белем алучылар белән, мәктәптә белем алучыларны хәтта тикшереп тә караганнар бит. Менә нәтиҗәләр ниндирәк, ничек бәялисез? Гаиләдә укучылар, алар арадаш аттестация узалар һәм шулай ук дәүләт имтиханнарын да бирәләр. Менә дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре буенча аларның күрсәткечләре мәктәптә укучыларга караганда шактыйга түбәнрәк. Монда билгеле безнең хәзер мәктәптә югары сыйныфларда укучы балаларның күбесе без әйтәбез менә репетиторлар белән шөгыльләнә дип, ләкин бит гаиләгә укырга киткән укучыларның ата-аналарының күбесе режиссерыбыз күрсәтә әлеге уртача балалар соннарны. Әйе. Ата-аналарның материал яктан аларның мөмкинлекләре булмаска мөмкин. Чөнки нинди дә булса өстәмә уку планына кергән барлык предметлар буенча әти-әниләр үзләре югары сыйныфларда инде бөтенләй белем бирә алмаячаклар. Аларга монда кемнедер җәлеп итәргә кирәк, укытучылар башка аларга түләргә кирәк. Бу бит күпмедер дәрәҗәдә репетиторсы була. Бу бит матди яктан. Әгәр дә әти-әнинең моңа мөмкинчелеге юк икән, бала билгеле бер ничек тә өлгерә алмый. Менә Гөлназ ханым, сез барыбер хәзер бит әле балаларыгыз кичкенәрәк, алга таба уйда бармы? Балаларны аннары җибәргә, мәктәпләргә, әллә булмаса сәләтенә карап әлегә сез карыйсызмы аның ничек? Тәгаен әйтә алмыйм, чөнки без мәктәптән киткәндә дә бала белән киңәшләшеп фикер иттек. Һәм кичәге көн өчен, булачак көн өчен берни әйтә алмыйм, чөнки дөнья үзгәреп тора. Һәм дөнья артыннан безгә дә үзгәрергә кирәк. Дөнья нәрсә таләп итәчәк, һәм балага ничек уңайлырак булачак. Рәйсә ханым, монысы инде вакыт күрсәтер, чыннан да өйдә укырга ният кылган ата-ана өчен, баласын өйдә укытырга ният кылган ата-ана өчен нәрсә таян нуктасы булырга тиеш? Гаиләдә укырга ният кылган ата-ана өчен. Иң әүвәл уйлау, иң әүвәл гаиләдә сөйләшү, иң әүвәл бик галим кеше белән, психолог белән, педагог белән, гомумән алганда киңәш үткәрү. Сөйләшү, кайсысы уңайрак булыр? Әгәр мин әни,
Үземне хәл итәм икән баламны, бу дөрес түгел. Чөнки өйдә барыбер гигиена каралмаган, өйдә психологик яктан барыбер белем бирелмәгән, педагогик яктан шын барлыкта Ушинскийларда юганда, Сухамлинскийларда, Макаренкаларда юганда, Крупскийларда юганда, анда әти белән әни хәл итә. Хәтта укытучылар өйгә килсә дә, бөтен әйберне биргә тырышса да, укытучы өйгә килә. Икенче әйбер бар бит әле. Безнең онытылмас мәктәп еллары. Классташлар, дуслар, соңгы кыңгыра. Менә Рафил әфәнде әйтте бит, бүгенге көнгә кадәр күрешәбез, бүгенге көнгә кадәр тәҗрибә уртаклашабыз. Классташларыбыз белән. Без барыбыз да шулай. Бу баланың күкегенә ялгыз кычкыра. Бүген безнең караучылар арасында да мәктәпләре белән бик канәгать һәм һәрберсе дә үзенең онытылмас чыгарылыш кичәләрен күрерләр дигән теләктә бүген саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.